Сәлам, сәлам, дуслар. Без бүген Чистай районы Яуширмә авылында. Бу авылда язучы Гаяз Исхакый туган. Гаиләләре бик белемле була һәм укырга язарга аны әби-бабасы, әти-әнисе өйрәтә. Гаяз Исхакый укуын Чистай мәдрәсәсендә дәвам итә, ә аннары Казанда белем ала. Һәм шул вакытта ул Тәгаләмдә сәгадәт дип аталучы үзенең беренче хикәясен бастырып чыгара. Тәгаләмдә сәгадәт дигән сүз белемдә бәхет дигәнне аңлата. Музейда шулай ук Гаяз Исхакыйның шәҗәрәсе белән дә танышып була. Исхакыйлар гаиләсе бик белемле була. Аның энесе сеңелләре дүрт телдә сөйләшсә, Гаяз Исхакый исә җиде телдә иркен аралаша. Гаяз Исхакый 1918 елда чит илгә китәргә мәҗбүр була. Ә ни өчен икәнлеген сез өлкән сыйныфларда белерсез. Музейда шулай ук Гаяз Исхакыйның төрле илләрдә төшкән шәхси фотосурәтләре дә бар. Фотосурәтләргә карагач, аның чыннан да зәвыклы, белемле кеше икәнлеген күреп була. Ә менә бу Гаяз Исхакыйның кызы Сәгадәт һәм кияүе Таһир белән төшкән бердәнбер фотосурәте. Гаяз Исхакый чит илләрдә дә мөселманнар белән тыгыз элемтәдә торган. Ә Токиода алар хәтта Зөләйха әсәрен сәхнәләштергәннәр. Тормышының соңгы елларын Гаяз Исхакый Төркиядә үткәрә. 1952 елда авырый башлый. Ә менә монысы аның 1954 елда туган көнендә төшкән соңгы фотосурәте. Дүрт айдан соң ул вафат була һәм үзен Истанбулда җирләргә дигән васыять калдыра. Язучының мондый бай тарихлы авылда тууы бер дә гаҗәп түгел, минемчә. Ә музейның ишекләре һәркем өчен дә ачык. Дуслар, сезгә һичшиксез әти-әниегез белән вакыт табып бирегә килергә кирәктер. Ә бүгенгә сау булыгыз!